Ахмет Утабай. Башкорт или Башкортостан, Курай или Башкортостан, Урал ере. Башкортостан, Кумыс теле, Башкортостан, Кумыс сере. Илхенмеген, кайт хын кере, ифке алхан, кайт хын кере, иске алхан. Туган теле, Башкортостан, Зимен Игетбай, туган теле. Ерде кеше егенен, убалар үскен. Тел, тере, шишме үлмеген, бүгінге еткен. Шул тел менен тудым, үстем, торам бүгінде. Аңлай мине ғазиз халкым туган телімді. Минем телем, туган ерім, әсем тауышы. Халкымдың бай хазинасы, таза намысы. Ерде халк яшайкан, телеле яшай. Телен асканда һәр бала, әйтәсәк әсәй. Мин сикһез хөрмәт итәмен. Халкымдың телен, акыманы ханга хукмай. Хурлай дик ерем илем телем. Башкорт телендә һөйләшәм. Башкорт телендә минем яшәү тәмамларым. Башкорт җирендә киң уралым йырлап ага. Синең кулларың алыс-алыс яңгыраулар. Синең моңдарың туган телем, син халкымдың. Бұл тавышы, буатарға. Фамилия Рустамов. Меня 11 яш. Бик бурын заманда булган бер хәл, бер яры гына кеше. Утан кыркып йөргәндә балтаһын һава төшереп җибәргән. Бердән-бер балтам дип илаган. Шул сак һау инәһе алтын балтаны алып сыккан. Ошо һинең балтам дип һораган. Юк, был түгел дигән ябылы. Һау инәһе көмеш балтаһын сыгарган. Юк, балда минең түгел дигән ябылы. Һау инәһе хуҗаһын из балтаһын ебәреп күрһәткән. Ошо минең балтам дип үрелгән теге кеше. Һау инәһе алдамаган өсөн мин һиңә балтаһын өсөһен дә бирәм дигән. Борын-борындан кышмалар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә кырыер, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган тибер урын, унда булган тиборын. Янбирде дигән карт менән Янбикә дигән бер карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Был карт менән бул карсык, кайда бында килүен, ата-әсә ерхо, кайдан торып калуын үзләре лә оныткан ти. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ти. Тора бара икән, ике улы булып киткән ти. Шулган булган улыһы, Урал булган кәсеһе. Бүтән кеше күрмәенсә, тик яшәгән битеһе. Дөнья мазар йыймаган, каршы каяк тотмаган, казан асып, камыр басып, улар дөнья көтмәгән.